Друзья, салям, исәмесез. Меня зовут Алсу. Сегодня изучаем татарский язык вне дома. Мин бүген паркта. Я сегодня в парке. Монда бик зур һәм биек агачлар бар. Паркта күп кешеләр йөри. Күңелле музыка да куйдылар. Кешеләр аны тыңлап, рәхәтләнеп бии. Центрда менә шундый куркыныч аттракцион куелган. Мин үзем дә анда бардым. Балалар бассейнда төрле көймәләрдә йөри. Һәм менә шундый бик зур һәм биек колесо обозрения дип аталган аттракцион да бар. Друзья, ничек сезгә? Как вам? Оставляю в описании к видеоролику все слова, ключевые фразы с данного урока. Приглашаю всех на обучение татарскому языку в формате онлайн вместе со мной. Для совершенно любого уровня, будь то вы начинающий, продвинутый или продолжающий ученик. Номер телефона привязан к Телеграму и WhatsApp. Всех жду.